Зей политехник күлиятында район башлыгы катнашында узган очрашуда белгечләр әзерләү мәсьәләсе кискен каралды. Оешма предприятие җитәкчеләре уку йортының стаханәләрендә булып, студентларның практик эшчәнлеге белән танышты. Здесь они учатся работать на этих станках, ремонтировать эти станки, понимать, что такое чертежи, с измерительными приборами работают. Ну, потенциальные работники для КАМАЗа, для нашего аккурата. Эшлекле очрашу түгәрәк өстәл янында дәвам итте. Район башлыгы Разиф Кәримов бүгенге көндә хезмәткәрләрне саклап калу, яшьләрне җәлеп итүнең иң үтемле чарасы яхшы хезмәт хакы диде үз чыгышында. Сегодня заработную плату удерживать – это самый пока эффективный вариант. Не расходуя большие деньги, можно, значит, сегодня удерживать своих работников. Вот поэтому будьте в этом смысле сами подготовлены и старайтесь убеждать. Зәй мәшгульлек үзәге директоры Екатерина Андреева хезмәт базарындагы вазгыять турында чыгыш ясады. Җитәкче сүзләренчә, районда кадрларга кытлык күзәтелә. Эшсезлек дәрәҗәсе буенча 2022 елның 1 гыйнварына 130 эшсез зәйле исәптә тора. Шул ук вакытта мәшгульлек үзәге базасында 1900-дән артык вакансия бар. Оешма предприятиеләрдә электр белән эретеп ябыштыручы, пешекче, монтажчы, электромонтер кебек һөнәр ияләре җитми. Шулай ук иң кирәкле белгечләр булып хисапчы, менеджер, инженерлар санала. На одного безработного приходится более 14 вакантных рабочих мест. Вместе с тем на рынке труда произошли серьезные качественные изменения. Демографическая яма, коронавирус, вызвавший тенденцию удаленной работы, отток кадров в отрасли доставки товаров и логистические центры. Данные причины вызвали дефицит рабочей силы на действующих предприятиях. Түгәрәк өстәл утырышы нәтиҗәләре буенча докладлар аша җиткерелгән мәгълүматны исәпкә алып, уртак эшчәнлек юнәлешләре тәкъдим ителде. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Денис Ифатов, Зей хәбәрләре.